Апалар әйтсәгез иде, менә сездә ничек кысрау, ничек туйлар уза, үзегезнең авылга гына хас булган традициялар, гырыф-гадәтләр бармы? Ну ничек, тойлар бар иде элки. Элки заманда шулай бездән катраклар иде. Бер избада катыннар гына утыра иде. Бер избада ару ир генә утыра иде. Алар үзләренә шулай ансамбль кебекләр ясый иде, катыннар үзләренә шулай йырлашып тора иделәр. Ошо хәлдә уза иде, бик яхшы авылыбыз, бик яхшы веселый халкыбыз. Кызны ярашырга бара идек. Ярашайдык, чебелдек астында кызлар тора иде, элки бик гармуннар белән бара идек. Хәзер? Хәзер инде кыз белән малыйны барып бүләрендә йөриләр инде, ничә еллар шулай. Аннан баралар да үләренә, аналарыннан ярашып шулай мәҗлес кебек уздыралар да өйләнешәләр. Менә Чуаштанга баргач безгә әйттеләр, бездә кыз урлау бар дип. Менә Пенза өлкәсендә кыз урлау бармы? Әле инде юк. Әле юк, элки заманда да. Элки заманда бу кызны яраша булганнар да чебелдек астына тыга булганнар. Анай ырлау. Да, анайны утырлаганнар, чебелдек астына койганнар. Барганнар аналары алырга ул чебелдек аста. Әле инде кем белән кара булдым, ак белән булдым, кара булдым ди әле ул кеше белән ди. Әле мин инде ди бармыйм үгә. Мин әле ди чебелдек астыннан качып ди ер астыннан. Мә бармыйм. Анайлар шулай чыккан вакытлар. Ну хәзерге сабахатта әле инде по-современному. Әле встречаются яшьләр. Аннан сөйләшәләр дә все. Сезнең балаларыгыз бармы? Бар. Ничә? Бер бала в Москве, Киевдә. Ничек булды кызыгызның туе? Кызым Мәскәүгә киттән дә табыштылар. И чыкты все, ергә чыкты. Татарга, все никахлар белән. Шунда яхшы. Кара урман эчендә, 6 ayda 12 көндә, кердем караңгы гөрәмә. 6 ayda 12 көндә, кердем караңгы гөрәмә. Быратым син, канатым син, сиңа кала паратым. Мәдрәсәдә укыганда, диванны кыл канатым. Мәдрәсәдә укыганда, диванны кыл канатым.